Яз фасылы галәм буйлап атласа да март кояшы артык җылытырга ашыкмый. Ә менә югары Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Хисметдинов Наил Әдһәм улы бүген 10 март көнне үзенең тәүге тапкыр авазын дөньяга салып, бар якыннарын да шатландырган булган. Шуңа да бу көнне аның гаиләсе көтеп ала. Яраткан тормыш иптәше Лилия, уллары Айрат һәм Жанна, кызы Ләйсән, кияве Марат, оныклары Марсель һәм Илдар аңа бәйрәм көнне иң җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Һәр ел фасылы да үзенчә матур. Ә безнең гаилә өчен аеруча матур булып яз фасылы сизелә. Аның беренче гөрләвекле март аенда яраткан ирем туган булган. Шөкер, гаилә корып, безгә Алладан бүләк булып улыбыз һәм кызыбыз туды. Мин тормыш иптәшемнән нык канәгать булып яшим. Ул минем өчен ир генә түгел, әтием янәшәмдә булмаса аны, абыем булмаса абыемны да алмаштыра ала торган ышанычлы дус та, иптәш тә булды. Яратканым, рәхмәт сиңа, бар гаиләбезгә дә нык игътибарлы була алганың өчен. Минем татлы балаларым өчен сиңа рәхмәт. Мин бәхетле. Шын күңелдән сиңа шундый ук яшь, матур булып калырга телим. Гомер буе шундый ук позитив карашлы булып кал. Мин сине нык яратам. Якыным дип әйтәм бүген сиңа. Шынлап та син якын булдың бит. Якыннарның якыннары булып йөрәгемне яулап алдың бит. Якыным син, матурым син минем, канатым син, алсу паралмам, сандугашым, былбыл кояшым минем, күз нурым син, мәңге югалтмам. Син бит минем учар канатларым, йөрәгемә ялкын учагым, юлларымда янган маягым син, бәхетем син, күңел кочагым. Әтиебез алтын куллы ир-ат дигән исемне лаеклы килеш яклап чыга алды бу гомердә. Үз дәверендә күпме нәрсә генә эшләмәгәндер ул. Тик иң мөһим, иң олы төзегән әйбере аның ул безнең гаиләбез. Әни белән җылы учак тудырып, безгә, сөекле балаларына гомер биреп, матур итеп тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Бүгенге көнгә кадәр хәлләреннән килгәнчә ярдәм итеп яшиләр алар. Әтиебез турында аерым сүзләр әйтәсе килә. Әтиләр төрле булалардыр. Тик безнеке иң уңганы, иң булганы, иң тырышы, иң сабыры, иң акыллысы, иң батыры һәм иң яратканы. Гомумән алганда без әтиебезнең патриотлары. Рәхмәт сөеклебез, безнең шундый якын кешебез була алганыңа. Син бик җаваплы, җитди, бик гадел булып үстерергә тырыштың безне балаларыңны. Гомере буе эшне сөяргә яраттың. Һәр килгән мал да хәләл булырга тиеш дип өйрәттең. Һәм үзең дә үрнәк булып безгә яшәдең. Без бүген дә синең киңәшләреңнән башка эш кылмыйбыз. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, әти. Бел, без сине яратабыз. Бүген синең туган көнең, әти. Бу бәйрәмең Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң без тармагы, җиргә бирегеп үскән имәннең. Рәхмәт әти сиңа барсы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыгыңның якты язында. Хөрмәтле Наил Әдһәмович, гомер бәйрәмегез хөрмәтенә тапшыруда сез яраткан Салават Фәтхетдинов башкаруында туган көн җыры яңгырый. Бергәләп тыңлыйк әле. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирән, гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем дигән. Туган көнең белән котлыйм, җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул
kaydı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlıda yoğalma. Bəxtli bolup kaydı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlıda yoğalma. Qarama ağın sularga yaşligini kızganıp, Uttırma tuğan günümde yaşlarine şılanıp. İstin jiller nazlap seni, baş isimler payınlar. Sayrar kuşlar kayın sayın, sinde yıla sayraklar. Bəxtli bolup kaydı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlıda yoğalma. Bəxtli bolup kaydı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlıda yoğalma. Gözler kebek sarılanla, kışlar kebek oğarma. Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga. İlir bəxti bik küttürüp, şartlığını da köp bulur. Gazit enken bulak itken, in zor bulak şu bulur. Bəxtli bolup kaydı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karanlıda yoğalma. Bəxtli bolup kaydı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun.